Иң тыйнақ, иң кую, иң шоян һәм иң мөһиме Сабан туйы гүзәле билгеле булды. Бәйгенең финал өлеше кичә Сарасадык исемендәге концертлар залында үтте. Шулда әлеге чара 19-нчы елын оештырыла, бу вакыт içinde бәйгедә 700-дән артык кыз катнашты. Шулар арасыннан иң лаеклылары шәһәр күләм Сабан туйы бәйрәменең йөзе кашы булдылар. Гүзәлләр арасыннан иң ягымлы тавышлысын күңел радиосы тыңлаучылары билгеләде. Барысы турында тулырак хәбәрчебез дәвам итә. Üçüncü сан Луиза Гаязова. Төртінші сан белән Илсина Иделбаева. Быелгы бәйге башкаларынан айырмалы буларак Мәскәү кунакларын да җәлеп итте. Илнең танылган яучысы Роза Сибитова Сабан туй гүзәлләренә кияү табарга вәгъдә итте. Роза Сибитова өчен милли гореф-гадәтләр чит түгел, ул үзе дә татар милләтеннән. Неважно, кто из вас сегодня выиграет. Кайсыгыз җиңүче була, монысы мөһим түгел. Сез болай да теләсәң инде ират өчен яхшы кәләш булырсыз. Әмма ана кеше һәм татар хатыны буларак шуны истәп әйтәсем килә. Сез безнең милләтне, гореф-гадәтләрне саклап калырга тиеш. Татар халкының гореф-гадәтләрен ничек белүләрен кызлар үз чыгышлары аша күрсәтә алды. Алар татар кызларына гына хас булганча тыйнаклык белән үзләренең мәхәббәт тарихын сөйләделәр. Бии, җырлый белүдә дә сынатмадылар. Мин бик дулкынландым. Сүзләр вообще юк. Әйтеп булмый нәрсә безнең эшләребездән да. Беренче тапкыр куркыта инде ул, аннары ияләшәсең теге кешеләргә, барысын да теге яратып, шулай алар өчен дә шулай чын күңелдән хисләреңне бирәсең. Бик авыр булган чакта да тырышам һаман түзәм. Төрле телләр өйрәнәм мин, дөнья булгач кирәгер, сәяхәт итү бәхете, бәлки миңа эләгер. Алина Шәйхҗановның ышанычлары акланды. Сабан туйы гүзәле исеменә нәкъ менә ул лаек дип табылды. Кыз Европа буенча сәяхәт юлламасы белән бүләкләнде. Күңел радиосын тыңлаучылар икенче Алинаны да бүләксез калдырмады. Радио инде икенче елын гүзәлләр арасында иң ягымлы тавыш ияләрен барлый. Интернет челтәре аша иң күп тавышны Алина Моратова җыйды. Ул туристик юлламага сертификат белән бүләкләнде. Күңел радионукта.ру сайтында Сабан туй гүзәлләре өчен 7000-гә якын кеше тавыш бирде. Кызлар һәрберсе туры эфирга килеп, үзләренең осталыкларын күрсәтте. Кемдер җырлады, шигырь сөйләүчеләр булды, хәтта Сабан туй гүзәлләре арасында дуга укучылар да бар иде. Инде иң ягымлы тавышлы Сабан туй гүзәле итеп без Алина Моратованы сайладык. Катнашкан кызларның һәрберсенә кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Өстәвенә араларыннан кайберләре тиздән тормыш иптәшләрен дә очратырга мөмкин. Роза Сибитова иң-иңнәрен 30 сентябрьдә Мәскәүдә узачак кәләшләр балына чакыра. Гүзәл Шиһапова, Рамиз Закиев, яңалыклар.